Барлык галәмнәрне, бөтен дөньяны, барлык җан ияләрен, җансызларны, фәрештәләрне, җеннәрне, адәм балаларын, хайваннарны, кош-кортларны һәм без белмәгән әйберләрне яралтып торучы, хәзергесе вакытка хәтле яралтып торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз һәр вакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребезгә Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм хайру яумин талаат алейхи шәмсу яумул җумга диде. Иң хәерле көн кояш чыга торган көннәрнең иң хәерлесе ул җомга көн диде. Менә бүген җәмәгать иң хәерле булган көн. Иң хәерле көн нинди көн дип сорасалар, без әйтергә тиешлебез, ул җомга көн дип. Ләкин җәмәгать бүгенге җомга ул аеруча сөеклерәк. Ни өчен дигәндә, чөнки бу җомга Зулхиҗҗә аеның беренче җомгасы. Зулхиҗҗә аендагы җомга, әлбәттә, ул тагын да хәерлерәк, Аллаһ Тәгалә өчен иң сөеклерәк. Дәлил, нинди дәлил бар? Җомга гына түгел, ә бәлки бөтен изге гамәлләр Аллаһ Тәгалә өчен иң сөеклегә әйләнә шушы көннәрдә. Шушы 10 көндә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән Абдуллаһ ибн Аббас радияллаһу анһума җиткерә, "Ма мин әйямин ди, әл-амалу салиху фихинна ахаббу илаллаһ мин һазихил әйямил ашр." Шушы 10 көн эчендә кылынган изге гамәлләрнең әҗере һәм савабы Аллаһ Тәгалә өчен иң сөеклесе ди, иң сөеклесе. Иң каты яраткан изге гамәлләр. Изге гамәлләр башка көннәрдән кылынса да Аллаһ Тәгаләне ярата бит инде. Ләкин шушы көннәрдә иң каты ярата, әгәр дә адәм баласы шушы көннәрдә эшләсә, башка көннәрдә эшләүгә караганда ди. Бу җәмәгать Рамазан аендагы көннәргә караганда да хәерлерәк. Менә без Рамазан аен көтеп алабыз. Ләкин галимнәр әйтәләр, Рамазан аеның көннәреннән дә хәерлерәк дип. Җәмәгать бу көннәр Корбан гаетеннән соң кире кайтмый икенче елга хәтле. Әгәр дә җәмәгать шушы көннәрдә син тәкбир әйттең икән, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, ла илаһа иллаллаһу, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, ва лиллаһил хамд дип тәкбир. Шушы тәкбир Аллаһ Тәгалә өчен иң сөеклесе. Әгәр дә субхан Аллаһ дип әйттең икән, иң сөеклесе. Садака бир көн саен. Күпмедер садака бир. Раббым Аллаһ миннән разый бул дип. Шушы көннәрдә шушы садакаңны Аллаһ Тәгалә иң каты ярата торган садакалардан була. Берәр җиргә сөйләшеп, әлбәттә сөйләшеп, бер җимеш куагы утырт. Бу садака җәрия. Әгәр дә үзең үлеп китә калсаң, синнән соң син шушы Зулхиҗҗә аенда утырттың шушы агачны, Аллаһ Тәгалә өчен иң сөекле булган гамәлне кылдың. Әгәр үзең үлеп китә калсаң, шушы агачтан кешеме, хайванмы, берәр кошмы ашасалар ди, бу садака җәрия ди, шушы утырткан кешегә ди. Әле син аны качан утырттың? Зөлхиҗҗә аенда утырттың. Пәйгамбәребездән сорыйлар хәтта саллаллаһу алейхи ва сәлләм, әгәр дә ул җимеш куагыннан хәтта урлап ашасалар да, мәсәлән, берәр карак керә дә, төяп чыга шушы җимешләрен. Бу очракта да ди шушы кешегә ди садака ди. Утырткан кешегә. Җәмәгать, нинди генә изге гамәл булмасын, ә нәрсә ул җәмәгать? Әл-гамәлу салих, изге гамәл. Аллаһ Тәгаләнең генә ризалыгын өмет итеп эшләгән гамәлең. Ни өчен ул гамәл гамәл дигәнне тәрҗемә итеп торырга кирәкми татар теленә? Ә нәрсә ул салих? Әлләзина аману ва амилу салихат. Илләлләзина аману ва амилу салихат. Иман китерделәр дә, аннары изге гамәл кылдылар ди. Нәрсә ул салихат? Нәрсә ул салих? Салих ул төзек булган, яраклы булган, кабул ителергә яраклы булган гамәл. Аллаһ Тәгалә аны яраклы иттереп тапса, кабул итә. Гамәлләр күккә аша. Һәрбер гамәл изге гамәл күккә аша. Ләкин кайбер гамәлләргә күк ишеге ачылмый, кабул ителми. Аллаһ Тәгалә карый. Бу гамәл минем өчен түгел. Ишекне ачмагыз. Җәмәгать шуңа күрә изге гамәл булды икән, бөтенесе Аллаһ ризалыгы өчен булырга тиешле. Кайбер кеше шуны әйтәсем килә, изге гамәлне кыла. Изге гамәлне кылганда рәнҗи. Ник бу эшне мин генә эшлим? Ник соң башкалар эшләми аны ди. Мәчеткә йөрүчеләр бит анда күп. Ник аны башкалар эшләми? Ник ул миңа гына? Син шатлан, Аллаһ Тәгалә аны сиңа насыйп итә гел. Сине сайлап алган Аллаһ Тәгалә шушы эшне эшләргә. Ләкин алай дисәң дә, җәмәгать, һәрбер кеше үзен кайгыртырга тиеш. Изге гамәлне белдең. Күрдең, җәмәгать, идәндә чүпләр бар. Әнә тегендә тузан суырткыч тора. Ал да розеткага тоташтыр да суырт. Чистарт, изге гамәл. Кайда тузан күрдең, тузанны сөртмиләр монда дип әйтмә. Чиләк белән чүпрәк ал да килеп сөртеп куй. Без бит җәмәгать гел нәрсәнедер, кемдер эшләргә тиеш дип уйлыйбыз. Эшләмәгән булса күрәбез. Эшләгән булса юк. Бөтен җирдә дә шулай. Изге гамәл җәмәгать Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен һәрберебез эшләргә тиеш аны. Менә йортта, мәсәлән, хәзергесе вакытта үләннәр үсеп тора. Кил дә чалгыңнымы, теге триммерыңнымы алып кил дә чап, матур иттереп. Кеше әйткәнне көтеп торма. Бу изге гамәл, җәмәгать. Шушы изге гамәлләрне шушы Зөлхиҗҗә аеның беренче 10 көнендә шушында эшләсәң, Аллаһ Раббыбызның ризалыгы өчен дип, Раббым, үзең ярат минем эшемне дип әйтеп, эшлә шушы эшне, җәмәгать. Ризаддин Фәхретдин әйтә, җәннәт агачларының ди җимешләре ди, ул ди әллә кая ди барып эзлисе юк ди. Ул безнең элеккеге мөфтиебез, бик зур галимебез. Кешеләр ди җәннәткә керә торган юлларны эзлиләр ди. Җәннәт агачларын эзләп йөриләр ди. Ләкин җәннәт агачының ди ботакларына абынып егылалар үзләре ди. Шуны күрмиләр ди. Абынып егылалар да ди, нәрсәгә абынганнарын белмиләр ди. Ләкин җәмәгать әллә кая барып эзләп йөриләр ди. Нинди изге гамәл кылып була икән? Пәйгамбәребез җәмәгать саллаллаһу алейхи ва сәлләм зикер турында әйтә. Ярлы мөселманнар бит инде мәчеттә торганнар Мәдинә шәһәрендә, Суффа дигән җирдә. Ягъни ышыкланып тора торган җир булган фәкыйрьләрнең торыр урыннары булмагач, күрәләр бай мөселманнарны садака бирәләр. Шушы ярлы мөселманнар киләләр пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына. Эй Аллаһ илчесе, байлар садака бирергә киттеләр. Алар безнең кебек намаз укыйлар. Без дә укыйбыз. Алар ураза тота, без дә ураза тотабыз. Ләкин без алар шикелле садака бирә алмыйбыз, дип әйтәләр. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, ә сез ди, сезгә хәтле яшәгән кешеләрнең ди изгелекләрен, савапларын һәм сездән соң да сезнең шикелле изгелекләрне эшли алмый торган гамәлне сезгә өйрәтимме ди пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Әгәр дә инде сезнең шикелле берәрсе эшли башламаса ди. Ярлы мөселманнар әйтәләр, эй Аллаһ илчесе, әлбәттә, безгә өйрәт ул гамәлне дигәч, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, намаз артыннан намаз арты саен ди. Субханаллах дип әйтеп 33 тапкыр әйтәсез ди. Субханаллах. Аллаһ бөтен кимчелектән пак. Аллаһ Тәгалә бөтен гаептән пак. Аның гаебе юк. 33 тапкыр әйтәсез ди. Әйтәсез ди 33 тапкыр әлхамдулилләһ дип әйтәсез ди. 33 тапкыр Аллаһу Әкбәр дип әйтәсез ди. Бу ди җәмәгать һәр берегезнең ди шушылай әйтүе ди ул ди садака ди шушы сахабәләргә әйтә. Радияллаһу анһум. Шатланып кайтып китәләр җәмәгать шушы сахабәләр һәм әйтәләр бер вакытны килеп пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи вәсәлләм, эй Аллаһ илчесе, Безнең әйтә торган тәсбихларыбызны шушы бай кешеләр дә әйтә башлады. Алар садака да бирәләр. Безнең шикелле тәсбих тә әйтәләр. Нәрсә эшләргә инде? Алар бит тагын безне уздылар дип әйтәләр. Зарланалар үзләренә күрә. Ягъни аларның изгелекләрен алган кебек. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям, "Залика фадлуллаһи ю'тихи ман яша" ди. Бу Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте инде ди. Ул рәхмәтне кемгә тели шушынарга бирә ди. Җәмәгать шушы әйткән тәсбихыбыз, намаздан соң әйтә торган тәсбихыбыз. Кылган догаларыбыз, шушы җомга көнендә әйтә торган пәйгамбәребезгә әйтә торган салаватларыбыз, биргән садакаларыбыз, тоткан уразаларыбыз бу җәмәгать шушы көннәрдә Аллаһ Тәгалә өчен иң сөекле булган гамәлләрдән санала. Шуңа күрә, әгәр дә җәмәгать Аллаһ Тәгалә яратам дип әйткән икән шушы гамәлләрне, ни өчен без Аллаһ Тәгалә яраткан эшләрне эшләмәскә тиешлебез? Менә җәмәгать кайбер кеше Кемне дә булса ярата бит инде. Һәм шушы яраткан кешесе өчен нәрсә генә эшләргә әзер түгел. Мәсәлән, бер егетне әйтик, бер кызны яратып йөри ди, яки башка кеше булсын, һәм ул белешә җәмәгать хәзер. Ул нәрсәне ашарга ярата, нинди бүләкләр ярата, нинди сүзләрне ярата, нәрсә эшләгәнне ярата, нәрсә эшләмәгәнне яратмый. Шуларны җәмәгать белешкәннән соң без инде ул хәзер ул кеше дә безне яратсын өчен ул кеше бөтен көчен куяр иде, ул да мине яратсын дип әйтеп, ул яратканнарны эшләргә. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһ Тәгаләне беркем белән дә чагыштырып булмый. Аллаһ Тәгалә безне яратсын өчен ул ярата торган изге гамәлләрне җәмәгать шушы көннәрдә кылырга кирәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм икенче бер хадисендә әйтә, Җуайрия исемле тормыш иптәше, аның хатыны радияллаһу анһа. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм намаздан соң иртәнге намазга чыгып киткәч, Җуайрия җәмәгать үзенең намаз укый торган җирендә утырып кала. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм кайтып керә дә Җуайрия радияллаһу анһа шушында утыра һаман. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Син мин чыгып киткәннән бирле шушында утырасыңмы?" ди. Җуайрия әйтә: "Әйе" ди. Нәрсә эшләп утыра? Аллаһ Тәгаләне зикр итә. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм: "Менә мин ди синең яныңнан чыгып киткәннән соң ди дүрт сүз әйттем ди. Өчәр тапкыр ди. Әгәр дә шушы сүзләрне, мин әйткән сүзләрне, дүрт сүзне, өчәр тапкыр синең әйткән сүзләрең белән ди, бөтен зикерләрең белән ди чагыштырсаң ди, минем әйткән шушы дүрт сүзем ди авыррак булып ди, үлчәүдә авыр булачак ди, синекенә караганда. Ә Җуайрия күпме утырган иртәнге намаздан бирле, пәйгамбәребез кояш чыгып күтәрелгәч кенә аның янына кайта. Нинди сүзләр ди? Субханаллахи ва бихамдихи гадада халкихи ва рида нәфсихи ва зината аршихи ва мидада калиматихи. Дүрт сүз. Аллаһ Тәгаләне бөтен кимчелектән пак дип беләм ди. Аны мактыйм ди. Күпме? Гадәдә халкихи. Ул күпме затны дөньяга барлыкка китергән шушы затлар саны хәтле ди. Кешеләр саны, фәрештәләр саны, җеннәр саны, хайваннар саны, кырмыскалар саны, кош-кортлар саны, күпме бөҗәкләр бар, шушының кадәр ди. Гадәдә халкыһи вә зинәтә аршихи. Аллаһы Тәгаләнең гареше бар, иң зур мәхлук. Престол, трон. Аллаһы Тәгалә шушы гарешне иң зур мәхлук итеп яраткан. Шушы гарештән дә авыррак мактыйм ди. Вә зинәтә аршихи. Вә мидәдә кәлимәтихи. Гадәдә халкихи. Вә рида нәфсихи. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә кемнән дә булса риза булса ди, шушы аның ризалыгы хәтле мактыйм ди. Вә мидәдә кәлимәтихи Аллаһ Тәгаләнең күпме сүзе бар, шушы сүзләр беткинчегә хәтле Аллаһ Тәгаләне мактыйм ди, тәсбих әйтәм ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм шушы тәсбихны Җуайриягә өйрәткән, радияллаһу анһу. Әгәр дә без җәмәгать көн саен шушы тәсбихны иртәнге намаздан соң әйтсәк, күпме вакыт ала? Бер минут. Бер минут та китмәс. Шушы иртәнге намаздан алып кояш чыгып күтәрелгәнчегә хәтле әйтә торган бөтен тәсбихларыңнан да авыррак була җәмәгать. Аллаһ субханаһу ва тааля менә шушы көннәрдә әйтелгән зикерләрне, тәсбихларны, садакаларны, укый торган Коръәннәрне, бирә торган садакаларны, тота торган уразаларны эшли торган изге гамәлләрне әйткән, кая син үлән чабасыңмы, агач утыртасыңмы, берәр җирдә чәчәк утыртасыңмы, берәр кешегә берәр йомышын эшләп, анарга кирәкле, яраклы әйберне алып кайтасыңмы, ягъни туганлык җепләрен саклыйсыңмы? Трубкаңа ал да, җәмәгать, күптән шалтыратмаган туганыңа шалтырат. Хәлләрен сораш. Нишләп үзе шалтыратмый бит әле дип әйтеп ятма. Без җәмәгать һаман шушы. Изгелек ит шушы кешегә дисәң, ә аның кайчан үзе нәрсә биргәне бар ди кайбер кеше әйтә. Менә җәмәгать, бу нәрсә дигән сүз? Син, димәк, кешенең яхшылыгына каршы яхшылык эшлисең дигән сүз. Кайтарасың гына, Аллаһ ризалыгы өчен эшләмисең дигән сүз. Ә Аллаһ Тәгалә әйтә, "Фәлә тәмнун тәстәксир." Арттырып алу нияте белән изгелекне эшләмә ди. Сиңа да изгелек эшләсен әле дип әйтеп. Миңа да кайтарсын әле димә. Аллаһ ризалыгы өчен эшлә шушы гамәлләрне. Менә җәмәгать бу шушы изге көннәрдә изге гамәлләрне кылу Аллаһ Тәгалә өчен иң сөекле гамәлләр икәнлеген белдек. Аллаһ Тәгалә иң каты ярата торган гамәлләр икәнен белдек. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да Шушы изге гамәлләрне кылып, кимчелек китермичә, без моны кеше өчен эшләмибез, үзебез өчен эшлибез, җәмәгать. Запасларыбызны тутырып, ахирәт сәфәренә җәмәгать әзерләнәбез без һәр, һәр көнне. Әле минем гомерем озын димибез. Сумкаларыбызга, рюкзакларыбызга тутырабыз изге гамәлләрне. Аллаһ субханаһу ва тәгалә шушы изге көннәрдә үзенең ризалыгы өчен мөмкин кадәр изге гамәлләрне кылып яшәргә Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тәгалә һәр барчаларыбызга да насыйп итсә иде. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируһу иннаху хуал гафурur рахим.